Чираттагы кытлау сәламебез Урта Терешка авылына оча. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Файзуллина Мензилә Сафиулла кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Новоспасск эшчеләр бистәсеннән кызы Лилия, кияве Раил, оныклары Рамиз, Альбина, Риналь, Ульяновск шәһәреннән кызы Галия, кияве Илдар, оныклары Руслан, Радик, Гүзәл, Гөлнара котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1958 елның кар буранлы гыйнвар аенда гаиләдә икенче бала булып, безнең сөекле фәрештәбез якты дөньяга аваз сала. Бала чактан ук тырыш, акыллы, төпле карашлы булган кыз бар эшне дә җиренә җиткереп, яратып башкара. Тормыш юлында кадерле әткәебезне очратып матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә алар 38 ел кулга-кул тотынып гомер сөрделәр. Кызганычка каршы, әткәйнең генә гомере кыска булды. 2014 елда озак вакыт түшәктә авырап яткан әткәйне караган әнкәй гомерлеккә сынык канатлы, ә без әтисез калдык. Бүген сөеклебез ялгыз гомер сөрә, тик шуңа карамастан ул һич кенә дә ялгыз түгел. Мөмкинлек чыккан саен без аңа кунакка кайтырга ашыгабыз, әле өстәвенә ул да безгә кунакка килә. Әнкәй үз яшенә карамыйча һаман да актив буларак яшәп килә. Җәй башлануга гымбә, җиләк-җимеш, төрле үләннәр җыярга йөри. Без дә аның бу мавыгуын хуплыйбыз. Чөнки ни торасың, әнкәйнең үләнле чәен янәшәсендә утырып эчеп, сөйләшеп торулары гына. Кадерлебез, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмен, юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен әниебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанычларның иң олысы. Сабыр хылыклы, тырыш, булдыклы, уңган, хөрмәтле кеше булып бүгенге көнеңә килдең. Ашык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә ия син. Сиңа хәерле озын гомер, кырыштай нык сәламәтлек, бәхетле тыныч тормыш, шатлыклы көннәр телибез. Озак еллар безне шатландырып, бала аныкларыңның рәхәтен күреп, муллыкта, тынычлыкта, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Бүгенгедәй изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Рәхмәт әнкәй тудырганың өчен. Аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмиллах дип син шатланып уян гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын, шатлык тоеп типсен йөрәгең, авырлыклар сине урап үтсен, кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Балаларым дия безне кадерләп үстердең. Бигрәк матур син әнкәебез, күзләр генә тимәссен. Безнең әнкәебез, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Хөрмәтле Мензилә Сафиулловна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Син туганда кояш туган, агачка